Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре тапшыруы, студияда Элгиз Шәкуров. Татарстаннан өлешче мобилизациягә эләгүчеләрнең беренче төркемен бу ялларда озаттылар. Бездән 700 кеше китте. Шуның белән Казанның танк училищесы полигонында алар өчен 1 айлык хәрби әзерлек курслары тәмамланды. Казан Эксподагы пунктта алар һәм аларның туганнары өчен митинг оештырылды. Ир-егетләргә теләкләрен республика җитәкчелеге, руханилар һәм волонтерлар җиткерде. Татарстан хөкүмәте ярдәм янәшә хәрәкәте белән берлектә хәрбиләрне кирәк-юрак белән тәэмин итте. Бәхетле кибетләр шелтәре җитәкчелеге егетләргә юлга азык-төлек җыелмалары таратты. Тулырак Алия Сабирова. Бу беренче эшелон мотоукчылар полкы. Өлешче мобилизация буенча алынучыларның 721-е хәрби әзерлекнең киләсе этабына китәргә тора. Альберт Казан танк училищесын тәмамлаган, запастагы офицер. Хәзер батальон командиры урынбасары итеп билгеләнгән. Ир-егетләр хәрби бурычны үтәргә әзер ди ул. Аттык, йөгердек, попроще әйткәндә инде. В полном объеме боевую подготовку прошли. Егетләр әзер, настройлары әйбәт. Бүтін кушкан эшләргә готовы инде. Казан егете Илнур спецназда хезмәт иткән. Өлешчә мобилизациягә чакырылганчы Казан оргсинтезда токар булып эшли. Аны затырга туганнары һәм дуслары килгән. Бер сүзсез никтинде барды. Тырышларыбыз инде башта авыррак булды. Хәзер әйбәт тынычландык инде. Әгәр кирәк икән, шулай тиеш. Исән-сау кайтсыннар барсы да. Мобилизацияләнгәннәр өчен сәхнәдән күтәренке рухтагы җырлар яңгырый. Республика җитәкчелеге исеменнән хәрбиләргә теләкләрне Ләйлә Фазлыева җиткерде. Многие из тех, кто сегодня на плацу, это внуки, правнуки. Бу ир-егетләрнең күбесе Бөек Ватан сугышында илебезне яклаган бабаларыбызның оныклары, оныкчыклары. Бу эш дәвам итә, без аларның исән-сау җиңү белән кайтуларын телибез. Вернулись для того, чтобы продолжать жить на этой прекрасной земле. Тәҗрибәле хәрбиләр сүзләренчә куелган бурычларны уңышлы үтәү өчен тәртипне бозмау бердәм булу мөһим. Мы на вас надеемся. Республика. Без бердәмлегебез белән көчле, республика һәм илебез сезгә өметләнә. Уңышлар, җиңүләр телибез. Хәрбиләрне озатырга дине хәлләре дә килгән. Имам Руслан хәзрәт үзе дә алга батальонында булган. Үзләрен сакласыннар инде. Бүтән обмундирование кисеннәр, җылырак киенсеннәр. Татарстан хөкүмәте ярдәм янәшә хәрәкәте активистлары белән берлектә хәрбиләргә рюкзаклар әзерләгән. Ишендә 17 төрле кирәк-ярак, термы кием, су үткәрми торган сумка, яңгырдан саклаучы плащ, йокы өчен махсус капчыклар бар. Ир-егетләрнең гаиләләренә дә ярдәм күрсәтелә. Мы обошли практически 1000 семей. Без 1000 гаиләдә булдык инде. Бу эшне дәвам итәчәкбез. Аларның мөрәҗәгатьләрен тыңлап, ярдәм итү юлларын карыйбыз. Хәйрия фондына 20 миллион сумнан артык акча җыелды. Бу акча хәрбиләрнең гаиләләре ихтыяҗларына тотылачак. Понимала, что она имеет возможность на нас положиться. Республикадан озатылган беренче эшелон хәзер хәрби частьләрнең берсендә әзерлекнең чираттагы этабын узачак. Анда ир-егетләргә корал, техника, өстәмә кием комплектлары биреләчәк. Автобусларга утырыр алдыннан мобилизацияләнүчеләр тагын бер кат якыннары белән аралаша алды. Настрой боевой, исән-сау кайтырга Алла бисмиллаһи и с победой. Аныйлар инде кая барганы, ничек кайтканы, нишләргә кирәк икәнне. Ала бирсә инде, алагына кушып кайтырга инде булсын бөтенебезгә. Хәрбиләргә юлга азык-төлек җыелмалары әзерләгәннәр. Һәрберсендә тиз бозылмый торган 12 төрле продукция. Күргәнебезчә, монда кәхвә, җимешләр, мармелад, чәйгә чәк-чәк тә бар. Аны бәхетле кибетләр шелтәре хезмәткәрләре әзерләгән. Җыю пунктыннан хәрбиләрне озатырга Мөслимә Латыйпова үзе дә килгән иде. Алар юлда специальный температурный режим ул продуктларга кирәк түгел. Общее количество набор, 7000 набор әзерләдек. Общий тоннаж 20 тонна. Такая гуманитарная поддержка от компании «Бәхетле» нашим мобилизованным ребятам. Җыю пунктларында хәрби әзерлек узучылардан торган мондый эшелоннарны әле 28 октябрьгә кадәр озатачаклар. Алия Сабирова, Олег Мельников, Яңа Гасыр каналы.
Татарстанда өлешче мобилизацияга эләккән күп балалы 100 әти кире үз гаиләсенә кайта алачак. Бүген безгә әлеге сонны республиканың хәрби комиссариатында расладылар. Татарстанның чакырылыш комиссиясен җитәкләүче Рөстәм Миңнеханов хәрби комиссариатка район чакырылыш комиссияләре белән бергә әлеге эшне тиз арада оештырырга кушты. Шул рәвешле республиканың чакырылыш комиссиясе районнардагы комиссияләр карарын үзгәрткән дигән сүз. Моңа кадәр 16 яшькәчә 3 баласы булганнарны да мобилизацияләнгән иде. Хәзер алар гаиләсенә кайта алачак. Моның өчен ир-атларга гариза язарга һәм балаларының тууы турында таныклыгын күрсәтергә кирәк. Без узган атнада күрсәткән Даниловлар гаиләсенә әтиләре Виталина кайтарганнар инде. Татарстанның министрлар кабинеты мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә өстәмә ярдәм күрсәтү турындагы карар кабул итте. Документны бүген премьер Алексей Песошин имзалаган. Яңа карар нигезендә яңа туган сабыйлары булучы гаиләләрне балалар өчен кирәк ярак белән тәэмин итәчәкләр. Гаиләдәге олы яшьтәге кешеләр хәзер шифаханәгә юллама алу өчен чират озак тормаячак. Инвалидлар һәм өлкәннәргә социаль хезмәтне бушлай өйгә килеп күрсәтү мөмкинлеге булдырыла. Сәламәтлеге чикле балаларны терәкләндерү үзәкләренә һәм социаль учреждениеләргә кабул итү шулай ук өстенлекле рәвештә булачак. Укучылар һәм урта һөнәри белем бирүче дәүләт учреждениеләренең көндезге бүлегендә белем алучы студентларны бушлай кайнар аш белән тәэмин итү каралган. 7дән 17 яшькәчә балалары булучы гаиләләр ял йортларына юлламаны беренчеләрдән булып ала. Өстәмә ярдәм шулай ук бизнес өлкәсенә дә кагыла. Махсус хәрби операциядәгеләрнең туганнары ясаган бизнес планнар комиссия тарафыннан беренчеләрдән булып каралачак. Шулай ук оешмаларга мобилизациягә эләккән хезмәткәрләренә бер тапкыр акча түләргә киңәш ителә. Җирле хакимият органнарына мобилизация буенча китүчеләрнең балаларын муниципаль карамактагы бакчаларга чиратсыз урнаштырырга һәм анда йөрү өчен түләтмәскә тәкъдим итәләр. КФУның дизайн институтында махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен кием салым тегә башладылар. Аларны монда элеккеге модельләрне яхшыртып, яңа алымнар кулланып әзерлиләр. Ничек үзгәртәсен студентларга үзе дә махсус операциядә катнашкан хәрби килеп аңлата. Беренче эшләнмәләрен Алга һәм Тимер батальоннарындагы Татарстан солдатлары сынап караячак. Аларга әзер киемнәрне бу атна ахырында җибәрергә ниятлиләр. Рүзәл Шәрипов дәвам итә. Динара Төхвәтуллина КФУның дизайн институтында белем ала. Инде берничә көн рәттән дәресләрдән соң бирдәге остаханәдә эшли. Махсус хәрби операциядә катнашучылар өчен яңа алымнар кулланып киемнәр тегә. Хәзер без балаклавыга детальләр ясыйбыз. Булган макетларны үзгәртәбез. Бу солдатларга яхшы ярдәм булыр. Монда балаклавалар, жилетлар, эчке күлмәкләрнең элеккеге макетларын үзгәртеп тегәләр. Барысы да хәрбиләрнең нинди шартларда булуын истә тотып, һәм киемнәрдә алар үзләрен уңайлырак хис итсен өчен эшләнелә. Кудан буш вакытында эшлиләр, барысы да солдатларга киемнәре җайлы булсын өчен. Мәсәлән, менә бу балаклавларның аскы өлешендә махсус киселешләр ясаганнар. Хәзер ул җилкәгә һәм муенга уңайлырак ята. Күлмәкләрне дә үзгәртәләр. Элеккеге модельләрдә аларның кесәләре күкрәк өлешендә булган. Җирдә яткан вакытта кирәкле әйберне аннан тиз арада алуы авыр икән. Шуңа күрә бирдә ул кесәләрне җилкә өлешләренә күчереп тегәләр. Предполагаем замену вот этих вот застежек, потому что жилетларның зурлыгын кили торган бу кыскычларны ябыштыра торганына үзгәртәбез. Тимер детальләрне дә аларга алмаштырабыз. Хәрбиләр фикренчә киемнең бу өлешләре хәрәкәтләнергә комачаулый. Шулай ук жилетларга уңайлык өчен өстәмә кесәләр дә тегәбез. Киемнәрдә нәрсәләрне үзгәртергә кирәклеген студентларга Евгений Жимков аңлата. Май айында ул үзе дә махсус хәрби операциядә катнашкан. Ә хәзер солдатлар өчен гуманитар ярдәм җибәрү белән шөгыльләнә. Очень важная такая вещь, как газовый баллончик. Махсус хәрби операциядә солдатларга кечкенә газ баллоны бик нык ярдәм итә ала. Аның белән җылынып та ашарга пешереп тә була. Мин хезмәт иткәндә ул бездә юк иде. Бәлки андый җайланма һәркемдә булырга тиеш тә түгелдер, ләкин 5 кешегә берәү бирелсә дә бик яхшы. Институтта тукымаларны җирле халык һәм бизнес ярдәме белән туплыйлар, ләкин бирдә киемнәрне күпләп җитештермиләр, аларның яңа модельләрен генә уйлап табалар. Те изделия, которые сегодня здесь конструируются. Бирдә уйлап табылган модельләр әзер киемнәрнең сыйфатын яхшыртан, аларның бәясе дә кимрәк чыга. Бу шөгыльне фәнни эшләнмәләр дип атап та була. Ләкин башкалардан аермалы буларак, алар җәмгыять соравы буенча ясала һәм алга таба кулланылышка тапшырылачак. КФУда тегелгән хәрби киемнәрнең беренче партиясын Тимер һәм Алга батальоннары солдатлары сынап караячак. Аларны инде бу атна ахырына кадәр җибәрергә планлаштыралар. Рүзәл Шәрипов, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.
Бүген Казаннан махсус операциядә катнашучы Алга һәм Тимер батальоннарындагы хәрбиләр өчен 23 тонна гуманитар ярдәм җибәреләчәк. Анда җылы киемнәр, генераторлар, эш кораллары, суыткыч, газ плитәләре, компас палаткалар бар. Аларны республика оешмалары туплаган. Мисал өчен дәүләт оркестры, дәүләт ансамбле һәм шәһәрнең халык сәнгате һөнәрләре техникумы студентлары 7000 дәнә балаклава теккән. Авыл хуҗалыгы министрлыгы хәрбиләргә сөт ризыклары, тушенка һәм башка азык-төлек җибәрә. Сегодня в ночь. Әлеге гуманитар ярдәм бүген төнлә озатылачак. Анда 23 тоннадан артык кирәк ярак. Шулай ук 2 УАЗ машинасы да җибәрелә. Алар махсус операция барышында йөк ташыр өчен кирәк булачак. Республикада өлешчә мобилизация дәвам итә, повесткалар килә тора. Бүген һәм бу ялларда тагын берничә районнан егетләрне Казанга озаттылар. Яршалыдан шимбә көндегенә 14 офицер китә. Аларны озатырга туганнары, якыннары килгән иде. Шәһәр мэры егетләрнең гаиләләренә алга табада булышлык күрсәтәчәкбез дип белдерде. Каждый человек, живущий в России, Россиядә яшәүче һәр кеше үзе өчен карар кабул итәргә тиеш. Мин барырга кирәк дигән фикергә килдем. у тебя приняли решение, да. Мы договорились с руководителем предприятий. Сезнең гаиләләрегезгә даими матди ярдәм һәм булышлык күрсәтеләчәк. Сез эшләгән оешма, предприятие, учреждение җитәкчеләре белән шулай килештек. Балаларыгыз, гаиләләрегезне игътибарсыз калдырмыйбыз. Мы ваших детей и ваших близких точно не бросим. Мобилизациягә алынучыларны бу ялларда Әлмәттән дә озаттылар. Бүген тагын бер төркем Казанга җибәрелде. Җылы эчке кием, кыр шартларында кирәк булачак савыт-саба, оек башлар, йоклар өчен махсус капчык. Мобилизацияләнгән һәр егеткә шундый хәрби рюкзак тапшыралар. Аны район оешмалары белән берлектә әзерләгәннәр. Кемнең нинди сораулары бар, гаиләсенә нинди ярдәм кирәк, кәгазьгә язып калдыралар. Алар җаваплы органнарга җиткереләчәк. Мобилизацияләнгән һәр егетне кирәк ярак белән тәэмин итәчәкбез. Бүген бу хакта Әлмәт районы Тимур Ногманов эшлекле дүшәмбе киңәшмәсендә әйтте. Һәм хәрби букчаларны әзерләүдә катнашкан иганәчеләргә, оешма хезмәткәрләренә рәхмәтен белдерде. Долг инде, долг. Шимит, по идее, военно обязан. Кешеләр шундый булырга тиеш. Менә күп кеше кем сөйли каштылар ди. Ну, мен андый кеше түгел. Мине чакырдылар, мин килдем. Когда были 10-11, служил в танкистах в Улан-Удэ, Бурятская область. Мин 2010-11 елларда армиядә булдым. Танкчы. Ни өчен нәкъ менә хәзер килдеме чакыру? Чөнки шулай кирәк димәк. Качып йөрүчләрне аңламыйм. А почему сейчас ухожу? То, что надо. Вчера мы отвезли всем, кого еще не успели. Без кичә Казанга үзебезнең район егетләренә тагын букчалар һәм оешмалар әзерләгән күчтәнәчләрне илттек. Яңгырдан саклый торган плащлар, колакчыннар, тезгә кия торган әсбаплар. Беренчеләрдән булып 30 сентябрьдә киткән егетләр хәзер 2 комплект букчалы булды. Бу эшне моннан соң да дәвам итәчәкбез. Бүген 63 егетне тагын узаттык. Барысына да хәрби чемоданнар тапшырылды. Соңгы арада хәрби кирәк яракны туплау кыенрак. Шулай да бу безнең оешмаларда дәвам итә. Аларга зур рәхмәт. Казанда фатир бәяләре төшә, торак базарыннан инвесторлар китә. Сәяси тотрыксызлык шартларында күчемсез милек белән нәрсә булар? Бу хакта бүген Реальное время интернет газетасы яза. Мәктәпкә чит кешеләр кермәскә тиеш. Казан мәктәпләрендә иминлекне арттыру өчен быел 1 миллиард сум акча бүленгән. Аның зур өлеше белем учреждениеләрен койма белән уратып алуга тотылган. Башкалада коймаларның 40%-тан артыгы искергән була. Кайбер урыннарда турыдан йөрү өчен ата-аналар иске киртәне ачкан. Моннан тыш быел 281 белем бирү учреждениесенә 600 камера урнаштырачаклар. Дәресләр беттеме? Иә. 5 алдыңмы? Молодец. Ләлә Шаһивәлиева көн сайын анагын укырга озата, дәресләр тәмамлангач килеп ала. Элек туры сукмактан мәктәпкә үк керсә, хәзер эшкә уза алмыйлар. Яңа койма кырылган. Бу иминлек таләбе. Шу күптән кирәк шундый законлар кертергә. Балалар более безопасны. Тыңда безгә җираграк, но 100 метр атларга була бит инде. А бу основной калитканы ачкыч вообще бигәйбәт булыр дип уйлыйм. Казанның 6-нчы гимназиясе иминлек таләпләре буенча 1-нче категориягә карый. Димәк, күп бала укучы санала. Монда хәзер 2000-нән артык бала бар. Россия хөкүмәте карар нигезендә андыйларда бөтен куркынычсызлык чаралары үтәлергә тиеш. Хәвеф тимәсе күзәтү камералары күптән урнаштырылган. Гимназиядә дә безнең 2 блок, 2 яктан кирәгә кирәк. Анда безнең инде охрана сакчылар торалар. Алар инде укучыларны карап кертәләр һәм дежур укытучылары шулай ук бар. Бу
быел җәй көне эшләнә башлаган иде. Менә әкренләп бу атна ахырында тәмамланырга тиеш бу эшләр. Бу инде тагын да саклану чараларын арттыра. Чөнки укучылар инде карточкалар белән керәләр, үзләренең шәхси, һәрберсе үзенең карточкасы белән керә. Иминлекне көчәйтү максатыннан быел җәй керү-чыгу пункты төзи башлаганнар. Бу атна ахырында ул эшли башлаячак. Контроль үткәрү пункты тулысынча диярлек пыялдан эшләнгән. Монда кизү торучы сакчы тирә-юньдәге барлык хәрәкәтләрне, кешеләрне күреп тору өчен шулай ясаганнар. Монда бары тик хәзер электр энергиясе тоташтырасы гына калган. Һәм инде шуннан соң менә әлеге турникеттан бары тик махсус карта ярдәмендә генә кирип булачак. Казандагы 244 объектта эш төгәлләнгән, тагын 37 белем бирү учреждениесендә шундый пунктлар төзелә, яңа кыймалар белән уратып алына. Башкарма комитеттагы эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә куркынычсызлык белән бәйле эшләрне узакка сузмаска өндәделәр. Размытые сроки до конца года порядка более 600 камер. Ел ахырына кадәр дигән төшенчә ул түгел белем бирү йортларына 600-дән артык камера урнаштырасы бар. Бу эшне 31 декабрьне көтмичә ноябрьдә үк төгәлләргә кирәк. Башкала мәктәпләрендә һәм балалар бакчаларында иминлекне арттыру өчен 1 миллиард сум бүленгән. Ул республика бюджеты акчасы. Иң мөһиме мәктәпләргә чит ят кешеләр кирмәскә тиеш диләр киңәшмәдә. Ограждение вокруг школ и детских садов это не просто какая-то Кыйма кыру ул очраклы гына башкарыла торган эш түгел, аның үз норматив таләпләре бар. Аны җиренә җиткереп үтәү шарт. Мәктәп һәм балалар бакчасына чит кеше кирмәскә тиеш. Бу тыелган гамәл. Чужих людей на территории школы или детского сада быть не должно. Это табу. Бу көннәрдә 200-гә якын мәктәп һәм балалар бакчасына видео күзәтү җайланмалары куялар. 106 объектта хәвеф тимәләре заманча таләпләргә туры китереп яңартылырга тиеш. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Яңа Гасыр каналы. Дәвам итәбез. Казан Кремлендә бүген Шәрык нуры дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Ул Идел буе Болгарының ислам динен рәсми кабул итүенә 1100 ел тулуга багышлана. Тантанада Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев катнашты. Ул изге Болгар җирләрен төзекләндерүне башлап йөргән, үзеннән зур өлеш керткән шәхес. Күргәзмәдә нәкъ менә Болгарда ачык һавада бөтен Россия пленерында катнашкан рәссамнарның иҗат әсәрләре урын алган. 160 картина татарның тарихы, мәдәнияте, милли мирасына багышлана. Минтимер Шәймиев аларны ничек бәяләде? Рания Абдрахманова шул хакта. Рәсемдәге образ нигә моңсу, картинадагы сәүдәгәр кемне көтә, күл өстендәге шәүлә, кояш чыкканда төшкәнме, төнләме? Минтимер Шәймиев күргәзмәдә тәкъдим ителгән картиналарның һәр деталенә игътибар итә. Рәссамнарга сораулар бирә. Төнне свечкалар куеп, бу картинаны ясады. Әле монда таң иртәрәк аткан бирә. Таң соңрак аткан булса, юк, кабан төбендәге бөтен алтыннарны. Рәссамнарның кайберләре Тукымада Казан күренешләрен, икенчеләре Болгарның тарихи һәйкәлләрен, өченчеләре табигатен сурәтли. Бу картиналар быел бөтен Россия пленерында, ягъни рәссамнар бер урынга җыелып, ачык һавада ясалган. Ул август башында Болгарда узды. Анда бөтен илдән җыелган рәссам, сынчы һәм сәнгать осталары катнашты. Ул чакта да Минтимер Шәймиев алар белән очрашырга барган иде. Изге Болгар җирләре белән илһамланып ясалган 200 картина хәзер Казан үзәгендә Кремльдә тәкъдим ителә. Минтимер Шәймиев моны мөгъҗизага тиңли. Бердән, татарларның ислам динен ирекле рәвештә кабул итүе. Икенчедән, безнең хәзер әлеге вакыйганы бәйрәм итеп уздыра алуыбыз бәяләп бетергесез дәрәҗә ди ул. Ирекле рәвештә шундый гасырларда күренмәгән 1100 ел узганнан соң ислам диненең шулай бәйрәм төсле иттереп Россия җирлегендә кабул итүе. Шушы без бәйрәм иттереп уздырдык. Минем әйтәсем килә, ничек нәрсәгә әйтсәк тә кебек тыела. Инде менә безнең монда укыган галимнәребез бар. Шуннан да уйлап карасаң, бу гаҗәп бер бәхет дип әйтер идем безнең халкыбызның. Бөтен Россия пленерында Шәрык нуры күргәзмәсендә Россия мөселманнарының дини нәзарәт оештырырга ярдәм иткән. Ислам динен кабул итүнең 1100 еллык елында менә шушы эшне башкарып чыга алуыбыз Аллаһның рәхмәте белән генә булды. Бу ышанып бетерерлек түгел. 260 рәсем. Кара Пулат, Ак мәчет, Манара, аларның берничәсе рәссам Рөстәм Габбасовныкы. Менә бу картинада көймәдә Болгарга таба йөзәләр, чөнки монда тормыш кайный. Бусын ислам динен алып килүче сәхабә. Һәм өчен бик зур көч. Аңардан башка безнең бу чарада бөтен Россия катнашты. Бөтен Россиядән килгән рәссамнар
үзара аралашу ул шундый үсеш бирә безнең иҗади тормышыбызга. Картиналарны тамашачы аерыла алмыйча карый. Есть внутренний такой, знаешь, как вам сказать, чистота души. Менә шул картиналар шундый матур, шундый прям табигатьне монда күрсәтәләр, шундый прям от сердца все это сделано. Бу күргәзмәне карап чыктым. Миңа бик охшады. Шул хәтле рәссамлар мөхитне күрсәтә алганнарына бик сокланып карайым. Шәрык нуры күргәзмәсе Казанда 10 ноябрьгә кадәр тәкъдим ителәчәк. Шуннан соң әлеге иҗат әсәрләре тупланган экспозицияне Болгар, Чебоксар, Санкт-Петербург, Мәскәү һәм Симферополь шәһәрләрендә тәкъдим итәчәкләр. Рания Абдрахманова, Алмаз Зиядинов, Яңа гасыр каналы. Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин бүген эш сәфәре белән Уфада иде. Биредә ул Чувашиянең дәүләт совет рәисе Леонид Черкесов белән нефть университетында булды. Әлеге вуз 75 ел дәвамында илнең нефть һәм аны эшкәртү өлкәсе өчен белгечләр әзерли. Татнефть җитәкчелегендәге 250 белгеч шушында укыган. Фәрит Мөхәммәтшин үзе дә нефть институтын тәмамлаган. 1979 елда ул инженер-механик белгечлеге ала. Бүген университетта Россиянең 77 төбәге 48 чит илдән 20 меңнән артык студент укый. Ректор Олег Баулин җитәкчелегендә кунаклар университет һәм андагы шартлар белән танышты. Фәрит Мөхәммәтшинга Уфа нефть университетын тәмамлаган мактаулы студент таныклыгын тапшыралар. Татарстан дәүләт совет рәисенең Уфага эш сәфәре иртәгә дәвам итәчәк. Фәрит Мөхәммәтшин Идел буе федераль округы төбәкләренең закон чыгарушы органнары ассоциациясе утырышында катнашачак. Нефть һәм газ белән эшләүчеләр бүгенге көндә җиңел эш дип әйтә алмыйм. Үтте ул заманнар буравойны скважина бурить итәсең, фонтан белән аннан нефть чыгадыр. Заманында хәзер аннан суырып алырга кирәк. Аны табырга кирәк. Ул нефтьне эшкәртергә кирәк. Технологияларны кирәк. Технологиялар һәм эшкәртер өчен белгечләр кирәк. Менә бу белгечләрне әзерли торган институт, аларга уңышлар. Республиканың Әлки һәм Питрәш районнарында Африка чумасы табылган. Вирусны 2 аучылык хуҗалыгындагы кыргый кабаннарда ачыклыйлар. Хәзер 20 чакрым аралыкта карантин игълан ителде. Бу зонага Әлки белән Питрәштән тыш күршеләре Спас, Лоеш һәм Балык бистәсе районнарындагы 68 авыл керә. Карантин турындагы указны президент Рөстәм Миңнеханов имзалаган. Хәзер бу авылларда дуңгыз сатып алу, кайтарту, аның итен әзерләү, шулай ук кыргый кабаннарга ауга чыгу тыела. Быел беренче очракны Спас районында августта ачыклаган иделәр. Казанның Вахитов районы судында инвалидларга коляскалар сатып алу белән бәйле җинаять эшен карауны дәвам итәләр. 3 кеше гаепләнә. Социаль иминиятләштерү фонды җитәкчесенең элеккеге урынбасары Камил Фатыйхов, оешманың элеккеге бүлек башлыгы Марат Сәгыйров һәм аның энесе Илдар Сәгыйров. Тикшерүчләр фикеренчә, алар коляскага мохтаҗ кешеләргә аның арзанлысын кайтарта. Җиһазларның чын бәясе дәүләт килешүендә күрсәтелгән суммадан күпкә очсызрак була. Бюджетка 14 миллион ярым сум зыян килә. Судта эш бер ел карала, бүген шаһидләрнең сораштыру беркетмәләрен укыдылар. Бу атнада республикада көннәр салкын торачак, яңгыр түгел, җепшек кар, ешрак явар ди синоптиклар, һәм шул ук вакытта моның әле кыш түгеллеген дә искәртәләр. Инде бүген үк Татарстанда һава торышы үзгәрде. Ялларда коры һәм салкын булса, бүген яңгырлы иде. Хәзер көн саен диярлек җепшек кар төшәчәк. Төннәрен температура -3 градуска кадәр, көндез термометр баганалары +5-не күрсәтәчәк. Җомга көнне янәдән карлы яңгыр явачак. Ял көннәрендә синоптиклар машина йөртүчеләрне аеруча сак булырга чакыра. Юлларда бузлауык булуы ихтимал. Бу атнада туган ягы Түбән Камада Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиевнең 75 яшьлек юбилеен үткәрделәр. Ул Ташлык авылында туган. Мин туган ягыма бик яшь һәм һәр вакытта да сагынып кайтам ди җәмәгать эшлеклесе. Аны котларга бер төркем язучылар да килде. Кунаклар үзәк китапханә Адымнар мәктәбен карый. Яшь каләм ияләрен дә бүләкләделәр. Разил Вәлиевне Адымнар мәктәбендә курайчылар каршыла. Ул биредә әле беренче тапкыр. Туган ягында күп телле белем бирүче уку йорты ачылуга бик сөенә. Аны җентекләп карап чыкты. Мәктәбендә беләсез укучылар, укытучылар, коллектив, ата-аналарның да килеп йөри торган. Адымнар мәктәбендә ул иҗат конкурсына яңак та ясады. Разил Вәлиев исемендәге бу чара 1999 елдан бирле үткәрелә. Шушы вакыт эчендә 1000нән артык бала үз көчен сынап караган. Катнашучылар елдан-ел арта. Мин үзем турында шигырь яздым.
тагын авыл турында шигырь язасым килә. Мин бәләкәй чактан ук шигырьләр укырга, китаплар укырга ярата идем. Һәм үзем дә автор буласым килә башлады. Һәм ахыр чиктә мондай конкурска килдем. Айга хәсрәт күрә-күрә җирдә яши бар кеше. Тик синең хәсрәтеңдә юк кебек читләр эше. Мин аларның язган әсәрләрен тыңлап, укып, шул хәтта сөйләм, үземнең әсәрләремне язганга караганда ныграк сөйләм. Чөнки мин аларда үзебезнең әдәбиятыбызның, мәдәниятыбызның, халкыбызның киләчәген күрәм. Мәдәният йортында кунакларны Рәзил Вәлиев шигырьләренә иҗат ителгән җырлар белән каршы алалар. Монда еллар аша сөйләшү дип исемләнгән әдәби музыкаль кичә үтте. Әдәби кичә авторның шигырьләре аның сүзләренә язылган җырларын башкару белән үрелеп барды. Халык аның әсәрләрен яратып укый. Сүзе китап, шигырьләре көйләргә салынган. Рәзил Вәлиев сүзләренә язылган җырлар искерми, яңарагына диләр. Разил Исмәгыйлевның бит инде кем икәнен бөтен кеше белә. Шуннан да Тукай әйткәндәй, туеп куйган шагыйрь генә түгел, публицист та, алып баручы да, шагыйрь да, язучы да, җәмәгать эшлеклесе дә. Соңыннан юбиляр тамашачыларга Рөстәм Галиев һәм Алмаз Хәмзин белән берлектә Ташлык авылы җырын бүләк итте. Түбән Камадан Чулпан Касыймова, Рушания Сабитова, Максим Липин, Яңа гасыр каналы. Бүгенге менә шундый яңалыклар иде. Исән-имин булыйк. Только в Казани. Сбермаркет делает доставку продуктов из ваших любимых магазинов бесплатной. Попробуйте. Сбермаркет. Выгода в каждом заказе. Татар эстрадасының зауыклы популяр үзенчәлекле тавышлы җырчысы Марсилия сезне үзенең юбилей концертларына чакыра. Юбилярның иҗатташ дусларыннан көтелмәгән сюрпризлар, дәртле моңлы җырлар, кызыклы юмор, сезнең күңелләргә күтәренке кәеф өстәр. Килми калмагыз, шәп булачак. Срочно нужны деньги? Поможем всем, от студентов до пенсионеров. Оформите заявку в офисе вашего города или на сайте центрофинанс.ру. Телефон 8 931 106 54 91. Халыкара татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Зөлфәт Хаким, Дина Гарипова, Әнвәр Нургалиев, Айдар Галимов, Фирдус Тимаев, Салават һәм башкалар. Зур гала-концерт 20 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Билетлар Заманча.руха Кремль сараенда сатыла. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Казан 12 ноябрь. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концерт залында Яромир Низаметдиновның юбилей концерты. Тамашаның кунаклары Фердинанд Саляхов, Лена Бичарина, Наил Сәгъдиев һәм Зарина Хәсәншина. Билетлар зур концерт залы кассасында. Телефон 292 17 17 6+. Не пропусти. Открытие мехомании в Казани. Весь октябрь. Норковые шубы с капюшоном. Всего 65 000 рублей. Мехомания. ТРК Паркхаус. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Не упустите возможность воспользоваться новыми условиями госпрограммы. Купите новую «Лада» с рекордной выгодой 20%. Если «Лада», то в «Канавто». Звоните за подробностями. 230 30 30. В «Белке» новое поступление шуб и дубленок. Скидки на все. «Белка», Татарстан 7. Пришла Гайша по Крайханопе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Камал театрында сезонның төп премьерасы. 2022 елның 4-5 һәм 6 ноябрендә Мәхмүд Галләү романнары буенча «Булганчык еллар, мөхаҗирләр» спектакле. Режиссер Фәрит Бекшәнтаев. Билетлар сатуда 16 яшьтән өлкәннәр өчен.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Октябрь безне тотрыксыз һава шартларында тота. Шишәмбе көнне һава процесслары яңадан үзгәрәчәк. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк-көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Азнакайда яңгыр явачак, уртача 1 градус. Төньяк-көнчыгыш Түбән Кама, Яшаллы, Алабугада шулай ук яңгырлы, уртача 2 градус. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелә 3 градуска кадәр. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта катырачак, уртача 3 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә яңгырлы 4 градуска кадәр. Чистай, Нурлат, Мамадышта салкын һава, яңгырлы, уртача 3 градус. Чәршәмбе көн ачыкланачак, явым-төшем фаразланмый, температура түбәнрәк булачак. Башкалабыз Казанда салкын һава, явым-төшемнәр көтелә, уртача 4 градус. Җил төньяк-көнбатыштан атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чыдамлылыгы 83%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.